Чынбарлыкта теге өстә яхшы идеяләр чыга, искитмәле. Без сокланабыз чын мәгънәсендә. Ә аларны гамәлгә куюга җиткәндә инде алар ничектер конкрет менә Казанга кайткачтын теге урамда татар теле ишетү бар, ләкин ничектер сирәгәя кебек яшьләр арасында. Менә мин үзем социаль челтәрләрдә бик нык эшлим инде Азатлык радиосы аша. Һәм яшьләрнең анда асылда Хәтта авыл яшьләренең, инде Саба яшьләре анда, Кайбыч, Азнакай яшьләре керәләр, бар язмалары урысча. Ничектер менә татар теленең престижын күтәрү мәсьәләсендә, зинһар, моны теге бездән бер зур үтенеч итеп кенә кабул итсәгез яхшы булыр иде. Бәлки, менә хәзер Тукай ае бит, 26 нчы апрельдә Тукайның туган көне, һич югы бер айга берме, йә булмаса апрельдә бер хөкүмәт утырышын җүри татар телендә генә алып барып карагыз әле, ничек булыр икән. Чөнки сездән андый сигнал килсә, менә президент дисә, минемчә, күп кеше бу эшкә. Аны ул төрлечә кабул ителә. Сез аны дөрес аңларга тиеш. Без чиста татар телендә генә андый ниләр алып бара башласак, безнең бит икенче як та бар. Ярты халык бит бүтән милләт кешеләре. Әлбәттә, безнең әгәр дә кемдер татарча чыгыш ясый икән, ниндер ни, ул әйбергә без каршы килмибез. Әгәр дә без татар теле турында ниндидер бер программа кабул итәбез икән, безгә рус теле турында да программа кабул итәргә кирәк. Сез аны дөрес аңларга тиеш. Бит теге халык та карап тора, без нишлибез. Әйтергә кирәк, рус халкының да теле ни, юкка чыгып бара. Алар аңа игътибар итмиләр. Рус теле болай барса, әллә кая ерак китә алмый. Телләр турында ун еллык программа эшли. Менә ул, менә ул программа булырга тиеш. Шул ук чакта без үзебезнекен карарга тиеш инде аерым. Әлбәттә, анда күбрәк хезмәт кирәк безгә, күбрәк көч кертергә кирәк. Аны бит кирәклеге булдыру кирәк. Менә кирәклеген булдыру, бүгенге көндә английский кирәк, рус теле кирәк, татар телен әгәр дә гаиләдә гаилә үзенә бу тел безгә кирәк дип әйтмәсә, аны менә кирәклеген табу бик авыр.